Шаяннар, сәлам! Күп вакыт узмаса да, озак күрешмичә тордык сыман. Сез ничектер, ләкин мин сезне, сезнең тавышларыгызны бик сагындым. Мин Рамил Закиров, бу җырлы селфи һәм без башлыйбыз. Ә сезнең уйлап караганыгыз бармы? Ни өчен кышның бабайы бар, ә бисе юк? Кар кызы бар, ә малае юк? Яңа ел төне бар, ә яңа ел көне юк? Ни өчен кыш бабай өйгә керсә дә, мәктәптә булса да киез итеген салмый? Һәм башка бик күп сораулар минем баштан чыкмый. Әле бүтән проблема да бар. Кайчак башка бер мелодия, бер көй керә дә, көнне буе шунда уйнап тора. Әле күп очракта җүнле җырда түгел бит әле ул. Я берәрсе кырыеңда җырлап йөри, яисә үтеп баручы машинадан ишетәсең, яки радиодан, шуннан ияреп китә дә инде. Сезнең шулай булганы бармы? Һәрберегез белән мондый очраклар булганы бардыр. Бәлки безнең тапшыру дәвамында да сезнең башыгызга бер-ике яңа җыр кирип уялар. Чөнки без татарча җырлыйбыз һәм татарча җырларга мәхәббәт уятабыз. Менә бу гади җиһаз ярдәмендә булса да. Үткән тапшыруда без сезнең белән искиткеч матур җыр өйрәнгән идек. Менә шулайрак булган иде бу хәл. Бүгенгә эш гади. Ул да булса тәрәс артындагы кар һәм календарьдагы көннәр менә шундый җырлар җырларга өнди. Шуңа да без сезгә яңа ел турында җырны биреп иткән идек. Яңа үрләр яула дигән кебек, яңа еллар бик тиз килеп җитә. Яңа сулыш биреп һәр кемгә дә, яңа еллар бәхетләргә илтә. Онытмыйча сине дә, мине дә, өләшә ул бәхет шатлыгында. Әкияттәй серле ул яңа ел, әйләндерә хәтта җир шарында. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп берсе ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп берсе ел саен. Инде менә өй эшен тикшерү вакыты да җитте. Яңа елны барыбыз да яратабыз. Ә менә аның белән бәйле булган җырларны яратабыз микән? Сездән салкын вакыт турында җылы видеоларны кабул иттек. Хәзер аларны берәм-берәм сезнең игътибарыгызга күрсәтә дә башлыйбыз. Рәхәтләнеп карагыз һәм тыңлагыз. Бәлки арагызда үзләрен яки танышларын күрүчеләр дә булыр. Яңа елны зарыгып көтүче беренче катнашучыбыз. Яңа үрләр яула дигән кебек, яңа еллар бик тиз килеп җитә. Яңа сулыш биреп һәр кемгә дә, яңа еллар бәхетләргә илтә. Онытмыйча сине дә, мине дә, өләшә ул бәхет шатлыгында. Әкияттәй серле ул яңа ел, әйләндерә хәтта җир шарында. Мөгъҗизаларга ышанучы икенче катнашучы. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп берсе ел саен. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндерә җир шарын, шатландырып халыкны, килеп берсе ел саен. Мандариннар ашарга яратучы өченче конкурсантыбыз. Яңа елда гүя яшәрәбез, әйләнсәк тә еллар күчәрендә. Шушы бәйрәм генә киләчәктә, өмет булып яна күңелләрдә.
Яңа елга 15 шигырь өйрәнеп, 10 Кыш бабайдан бүләк алган 4нче конкурсантыбыз. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, илеп битәр дәвраннар, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, илеп күрсен ел саен. Нәтиҗәдә безнең менә дигән җыр килеп чыкты. Әйдәгез шул җыр белән дә танышып китик. Яңа үрләр яуга дигән кебек, яңа еллар бик тиз килеп җитә. Яңа сулыш биреп һәркемгә дә, яңа еллар бәхетләргә илтә. Онытмыйча сине дә, мине дә, өләшә ул бәхет шатлыгында. Әкияттә исерле ул яңа ел, әйләндерә хәтта җир шарында. Онытмыйча без барын, яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Яңа елда гүя яшәрбез, әйләнсәк тә яңа күчәрендә. Шушы бәйрәм генә киләчәккә, өмет булып яңа күңелләргә. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Яңа ел, килеп күрсен ел саен. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, килеп җитәр буранлап, онытмыйча без барын. Яңа ел, әйләндер әҗил шарын, шатландырып халыкны, килеп күрсен ел саен. Барыгызга да әфәрин дусларыбыз. Бу яңа елда безнең өчен иң зур бүләк ясадыгыз. Инде үзегезгә дә Кыш бабай бүләкләрен күп итеп бирер дип ышанып калам. Чөнки булай итеп җырлаган балалар һичшиксез бүләкләргә лаек. Инде икенче тапшыруга буласы бирем белән дә танышып аласы гына калды. Нинди бирем булыр микән ул? Бу да сезгә бәләкәй генә сюрприз булыр дип уйлыйм. Җырлы селфи тапшыру бик яхшы тапшыру һәм сезгә
Миннән жыр. Опа! Düşlerim uyni gülenine gülmeyim. Uyanında yanın topmayım ne buldu bilmeyim. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Min olda gel başotda haş yokmaktılar. Kızlar gına uğrap uza yaratmıyorlar. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Sana anlaşılmay benim hislerim. Şulay yok mu yalnız öter benim kişilerim. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Siz matur kızlar ilk şayardasız. Yüreğimnin yanıların anlamışsın. Kızlar. Менә шундый искиткеч җыр дусларым, шаяннарым. Безнең почтабызны инде сез әйбәт хәтерлисездер дип уйлыйм. Хәзер Шаян ТВның аерым мейл адресы да барлыкка килде. Ура! Менә ул, язып алыгыз. Нәкъ менә шул адреска видеоларыгызны җибәрә аласыз. Тик безнең биремне генә көтеп утырмагыз. Шаян ТВ сайтында җырлар исемлеге бар. Шул җырларның теләсә кайсына видео төшереп безгә юллагыз. Ул җырның чираты җиткәч, сезнең видеоны онытмабыз. Актив булыгыз, җырлагыз, биегез, Кыш бабайны һәм Кар кызын талантларыгыз белән шаккатырыгыз. Яңа еллар белән сезне дусларым, шаяннарым. Сау булыгыз. Булгановский.